İxtibar malайlar һәм кызлар. Акыл баты тапшыруын башлыйбыз. Сорауларга кем иң тиз һәм иң җитез итеп җавап бирер икән? Бүген үз белемнәрен сынарга дип Иннополис лицейнан Эмиль һәм Сәет килделәр. Сәлам, егетләр. Сәлам. Сезнең белән якыннанрак танышасым килә инде. Эмиль, сүз сиңа. Исәнмесез, мин шоуда тудым. Хәзер Иннополис лицейында укыйм. Мин биология һәм математика белән шөгыльләнәм. Тагын көрәш белән шөгыльләндем. Менә син шул көрәшче инде бездә. Менә бүген көрәшергә әзерме син? Әзер. Белем көрәшендә сине сынап карарбыз. Синең көндәшең Сәет. Синең белән танышыр. Сәлемсез, минем исемем Сәет. Мин Иннополис лицейында укыйм. Тарих, география, политология белән шөгыльләнәм. Яхшы, инде тарихтан, географиядан сорауларыбыз бар. Алар сиңа җиңел булыр дип ышанып калам. Сез әзерме уенны башларга? Әзер. Алайса, киттек, башлыйбыз. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Беренче турыбызны башлыйбыз. Сезнең моңарча тапшыруны караганыгыз бар идеме эфирдә? Бар. Бар да. Яхшы. Димәк, кагыйдәләрне беләсез, ләкин шулай да аларны искә төшерү зыян итмәс. Беренче турыбызда сезгә 3 сорау әзерләнгән, һәрберсенең җавап вариантлары бар. Балларны үзегез куясыз, 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән һәм сез аны сөйләгәнсез икән, бу җавап өчен сезгә тиешле балл куелачак. Яңа үзегез сөйләгән. Әгәр дә юк икән, балл гомуми исәптән алына. Мин шундай китергә булам. Ихтибарлы булыгыз. Кагыйдәне аңладыгызмы? Башлыйбыз уеныбызны. Беренче сораубызны укыйбыз. Эш хәрәкәтенең ничек үтәлүен белдереп килгән яшен кисәк ничек атала? Бу сорауга беренче булып Сәет җавап бирер. Ничә балл куясың? 5 балл куям. Сәет 5 балл куя. Эмиль? Мин дә 5 балл куям. Эмиль дә 5 балл куя. Димәк, җавап вариантлары рәвеш хәле, күләм хәле, максат хәле, шарт хәле, кире хәл. Сәет, җавап бирергә әзерме? Әзер. Димәк, син җавабың? Рәвеш хәле. Рәвеш хәле сайлады Сәет һәм Эмиль, синең җавабыңны көтәбез. Мин дә шулай уйлыйм, бу рәвеш хәле. Эш хәрәкәтен ничек үтәлүен чыннан да рәвеш хәле белдерә. Әфәрин, дөрес җавап бирдегез. 5 балл икегезгә дә. Бездә 10 балл куйсак та була, яме? 5 ул сезнең мәктәбегездә максималь билгедер, ә менә бездә максималь билге 10 яме? Дәвам итәбез. Икенче сорау. Җир өслегенең яки аның өлешләренең кечерәйтелгән, шартлы тамгалар белән күрсәтелгән яссы сурәтләнеше. Эмиль, бу очракта беренче булып син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 5 балл куям. Кабул иттем. Сәет, син ничә балл куясың? Мин 10 балл куям. Сәет 10 балл куям ди. Әлбәттә, ул географияны яхшы беләм диде. Демәк, җавап вариантлары: глобус, географик карта, масштаб, топографик план, географик киңлек. Эмиль, җавап бирергә әзерме? Әзер. Мин уйлыйм, бу географик карта. Географик карта дип уйлыйбызмы? Эмиль, җавабыңны кабул иттем. Сәет, син ничек уйлыйсың? Мин дә шулай уйлыйм, ул географик карта. Әйшәнә бу географик карта. Әфәрин, дөрес җавап бирдегез. Сәеткә 10 балл, Эмильгә 5 балл өстибез һәм дәвам итәбез. Өченче сораубыз тарих фәне буенча булыр. Тарих белән дуслык ничек? Әлбәттә. Яхшы. Яхшы, Сәет шулай дип әйткән инде. Менә бу сорауга алайса җавабыгызны бик җиңел генә табырсыз. Димәк, сорау була: яңгырый Киев князы Александр Невский идарә иткән чор. Бу сорауга беренче булып Сәет, син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 5 балл куям. 5 балл? Эмиль? 10 балл. Эмиль 10 балл куям ди. Яхшы, әйдәгез, хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. 1222-1245 еллар, 1234-1265 еллар, 1214-1270 еллар, 1221-1263 еллар, 1243-1265 еллар. Мин уйлыйм, ул 1221 елдан 1263 елларда идарә иткән. Ярый, мин сен җавабыңны кабул иттем. Эмиль, син ничек уйлыйсың? Мин Сәет кебек уйлыйм, бу дөресенче вариант була.
Шыннан да Киев князі Александр Невский 1221-1263 елларда идарә иткән. Афәрин, бу сорауга бик җиңел җавап бирдегез сез. Беренче торгы сезнең өчен җиңел булды, ахрысы, чөнки икегез дә 20-шәр балл тупладыгыз. Инде икенче турда безнең нәтиҗәләр үзгәрерме? Хәзер белербез. Икенче турны башлыйбыз. Икенче турыбыз бүген география фәненә багышланган. Төгәлрәк әйтсәк, без бүген сезнең белән материкларга тукталырбыз. Аның да материкларны тәртип буенча урнаштырырбыз. Барлыгыбызда ничә материк бар әле, искә төшерегез әле? 6 материк. Яхшы. 6 материкны без хәзер сезнең белән дөрес тәртиптә тизергә тиеш булабыз. Ягъни зурысыннан кичкенәсенә таба. Иң беренче безнең иң зур материк булачак инде һәм иң соңгы баскычта, 6нчы баскычта иң кичкенә материк. Эмиль, синнән башлыйбыз. Синең җавабыңны көтәбез. Син ничек уйлыйсың? Беренче бу Евразия, аннары Африка, Төньяк Америка, Көньяк Америка, Австралия һәм Антарктида. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Инде Сәетнекен тыңлыйбыз. Хәзер беренче урында ул Евразия тора, икенчедә Африка, аннан соң Төньяк Америка, Көньяк Америка, Антарктида һәм иң соңгысы ул Австралия. Шуннан да инде иң зур материк без яшәгән Евразия. Аннан мәйданы буенча бераз гына кичерәк Африка материге бара. Төньяк Америка һәм аның артында Көньяк Америка. Әмма Антарктида 4нче баскычта булырга тиеш иде, Эмиль. Австралия соңгы баскычта. Кызганыч, син ялгышлык җибәрдең, шуңа күрә син бу турда 4 кенә балл үзеңә туплайсың. Инде Сәет барысына дөрес әйткән өчен 5 балл, 5 куябыз. Димәк, 24-кә 25 исәбе белән без икенче турыбызны төгәллибез. Инде тапшырыгыбызның 3нче турына да җиттек. Бераз гына ялгышлар да булды, ләкин бу куркыныч түгел. Әле безне бик кызыклы тур көтә. Кызык ул ни өчен ки без сезнең белән бу юлы артык җавап варианты сайлыйбыз. Игътибарлы булыгыз. Кагыйдәләр беренче турга охшаш, шулай ук балларны үзегез куясыз, әмма инде җавапны сез артыгын дөрес булмаган сайлыйсыз. Димәк, башлыйбыз. Беренче сорауга күчәбез. Татарстандагы шәһәрләр. Бу биремне беренче булып Сәет син башкарырсың, ничә балл куясың? Мин аңа 10 балл куям. Яхшы. Эмиль, син ничә балл куясың? 5 балл куям. Син 5 балл куясың. Яхшы. Минем җавап вариантлары Түбән Кама, Алабуга, Күмертау, Чистай, Чаллы. Сәет, син җавап бирергә әзерме? Мин уйлыйм, ул Күмертау шәһәре. Ул Татарстанда урнашмаган. Точнысын белмим. Әмма дә ләкин ул Башкортстанда яки Оренбургта урнашкан. Менә бит ничә икән географияны яхшы беләм дигән Сәет. Менә җавабың дөрес микән, юк микән, Эмильнең җавабыннан соң белербез. Тыңлыйбыз, Эмиль. Мин уйлыйм, Түбән Кама, Алабуга, Чистай һәм Чаллы, алар Татарстанда урнашкан. Күмертау Татарстанда урнашкан урнашмаган. Түбән Кама, Алабуга, Чистай, Чаллы шәһәрләр чыннан да Татарстан шәһәрләре, әмма Күмертау. Сәет, бик дөрес әйттең. Өстәмә мәгълүматлар өчен бик зур рәхмәт. Син ул чыннан да Башкортстан Республикасына керә. Киләсе соравыбызга күчәбез. 4 почмаклар дип яңгырый бу биремебез һәм аны беренче булып Эмиль син башкарырсың, ничә балл белән бәялисең? 10 балл. Яхшы. Сәет? 8 балл дип куйам. 8 балл, яхшы. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйбыз. Квадрат, параллелограмм, ромб, трапеция, параллелепипед. Эмиль, җавап бирергә әзерме? Мин уйлыйм, бу параллелепипед, чөнки ул 3D фигура. Квадрат, параллелограмм, ромб һәм трапеция бу геометрический фигуралар. Синең фикерләвеңне аңладым, кабул иттем җавабыңны. Сәетне тыңлыйбыз. Мин дә уйлыйм, ул параллелепипед, чөнки ул объемлы фигура.
Күләмле фигура, чөнки ул күп почмак. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Күчмә кошлар. 5нче сорау шулай яңгырый. Бу биремне беренче булып Сәет син башкарырсың, инде ничә балл куясың? Мин аңа 7 балл куям. Чөнки мин аны бик белеп бетермим әле. Ялгышырмын дип. Ялгышырмын дип уйлыйм. Дөрес тактика, чөнки ялгышсаң, син хәзер югалтыр идең 7 баллны. Киттек. Эмиль, син ничә балл белән бәялисең? Мин 10 балл куям. Эмиль курыкмый инде, беләм дип саныйм. Хәзер тикшерәбез инде. Димәк, җавабы сыерчык, күгәрчен, торна, карлыгач, кара карга. Күчмә кошлар. Димәк, искә төшердек табигатьне, кыш көне бездә нинди кошлар кала? Күз алдыгызга китердегез һәм Сәетнең җавабын тыңлыйбыз. Мин уйлыйм, ул күгәрчен дип. Ни өчен? Чөнки кыш көне үзем күргәнем бар, күгәрченнәр, алар шәһәрдә йөриләр, очып йөриләр. Ярый, Эмиль, әйдә синең җавабыңны тыңлыйк. Мин уйлыйм, бу күгәрчен, чөнки күгәрченнәр Татарстаннан китмиләр. Татарстаннан түгел, Рәсәйдән дә Россиядән. китмиләр. Әйе, сыерчык, торна, карлыгач, кара карга булар күчмә кошлар. Көз җиткәч, алар безне калдырып, очып китә җылы якларга. Әмма күгәрчен бездә кышты. Афәрин, бик дөрес җавап бирдегез һәм 49-га 50 исәбе белән без 3нче турыбызга ясыйбыз. Бер генә балл сезне хәзерге вакытта аерып тора. Әмма 4нче тур кайсыгызның белемдерәк, кызыксынучанрак икәнен ачыкларга ярдәм итер. Сез әзерме? Әйе. Хәзер. Башлыйбыз. Дүртенче турыбызны башлар вакыт та җитте. Инде бу турны мин бик яратам, чөнки бу турда мин сезгә сораулар гына укыйм, ә җаваплары инде сездән булачак, яме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә 1 балл. Җавап вариантлары юк. Эмиль, 1 генә балл аерып тора сине хәзер. Сәеттән уңышлар телим икегезгә дә, ә инде күбрәк баллы булу сәбәпле уенны без Сәет синнән башларбыз, яме? Сәет, кәефләр ничек? Шәп, Борчыласыңмы? әз генә борчылам. Әйдә, борчыларны артта калдыр. Хәзер әйдә тиз генә җаваплар кирәк, яме? Уйлап торган вакыт юк. Белмим, яки алга таба дип әйтәсең, белмәм җавапларыңны, яме? Киттек. Агач сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Исем, Дөрес. Ул кыш көне ява. кар, Дөрес. Татарстанның башкаласы. Казан, Дөрес. 23-кә 5-не кушкач ничә була? 28, Дөрес. Туган тел шигырен кем язган? Тукай, Дөрес. Чиста сүзенең синонимы? 1, 2, 3. Төхтә иде бу. Мәкалне дәвам ит. Тән ярасы төзәлсә дә, җан ярасы. төзәлми, Дөрес. Казан хоккей командасының исеме? Акбарс, Дөрес. Табышмакка җавап кирәк. Җәй буе бал җыя, кыш буе хәл җыя. Балкырты, Бал кырты дөрес. Автобус, троллейбус, трамвай булар. шәһәр транспортлары, Җәмәгать транспортлары кабул итәм. Дөрес җавап бирдең. 9. Дөрес җавап бирдең син миңа. Афәрин, бик зур рәхмәт. Эмиль, син әзерме? Әзер. Сәет бик яхшы уйнады. 9 сорауга дөрес җавап бирдем. Сиңа хәзер 10 сорауга дөрес җавап бирергә кирәк, яме? Минимум. Ялгышырга сиңа һич тә ярамый. Сәетне куып җитәм дисәң, һәммә сиңа куып җитәсең киләме? Килә. Килә, алайса уңышлар. Киттек. Елга сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Белмим. Исемгә керә. Көз көне саргая. Яфрак. Дөрес. Без яшәгән республика. Татарстан. Дөрес. 51-гә 2-не кушкач ничә була? 53. Дөрес. Кызыл ромашка шигырен кем язган? Муса Җәлил. Дөрес. Караңгы сүзенең антонимы? Караңгы. Якты була, бу җавап булмады. Мәкалне дәвам ит. Җылы җилбузны, яхшы сүз җанны. Җылыта. Яки иртә, дөрес кабул итәм. Казан футбол командасының исеме? Рубин. Дөрес. Табышмакка җавап кирәк. Кешенең дусты, йортның сакчысы. Эт. Дөрес. Көрәк, тырма, себерке була. Инструментлар. Яки эш кораллары.
Дөрес. 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Сен кызганыч Сәетне куып җитәлмәдең, ләкин үзеңнең нәтиҗәң бик яхшы булды. Афәрин. Шундый күңелле уен булды бүген. Без беразны ялгыштык та, кайдыр шаярдык, кайдыр көлдек, өстәмә мәгълүматлар да алдык. Афәрин, егетләр, уен өчен бик зур рәхмәт сезгә. Инде сезнең киләсе этапларга узуыгыз, узмавыгыз турында без турнир таблицасына күз салганнан соң белербез. Үзегез уеннан канәгать калдыгызмы? Әйе. Бик канәгать. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу уен миңа бик кызык булды. Хәзерге моментка мин белмәгән әйберләрне белдем. Акылбату бик ошады. Мин үземнең белемне тикшердем. Мин Сәет өчен бик шат. Аңа уңышлар телим.